Исәнмесез, Яңа Гасыр каналында турыдан-туры эфирда Татарстан хәбәрләре. Студияда Илгиз Шәкуров. Шәһәрдә туып үскән яшьләр китмим калам дип әйтсеннәр өчен ниләр эшләргә кирәк? Түбән Кама шәһәре һәм районының еллык сессиясендә бүген үсеш юлларын барлап, шул сорауга да җавап эзләделәр. Чөнки сәнәгать үсештә булса да, яшьләр китү ягын карый. Утырышта президент Рөстәм Миңнеханов катнашты. Халык өчен яшәү шартларын яхшырту төп максат һәм бу эш комплекслы башкарылырга тиеш диде ул. Кешенең эше, кереме, әйләнә-тирә мөхит, экологиянең нинди булуы мөһим. Түбән Каманың башкалардан өстен яклары нинди һәм нидә калышалар? Президент нинди бурычлар куя? Киләсе репортажда. Рөстәм Миңнехановның Түбән Камага эш сәфәре сәүдә үзәгеннән башланды. Биредә сату алу, күңел ачу нукталары гына түгел, күп функциялы үзәк филиалы да ачылган. Уңайлылыкны күздә тотып шулай эшләгәннәр. Президент шартларны карап, халык белән аралашып, үзе бәя бирә. Монда уңаймы соң? Уңай менә килдек. Бөтенесен әйтәләр. Сез канагат булгач, без канагат идек. Рәхмәт сезгә. Бу филиал яңа микрорайоннар янында ачылган. 263 төр хезмәт күрсәтелә, көненә 200 кешене кабул итә алалар. Пандемия чорында МФЦ хезмәтләренә ихтыяҗ артуны исәпкә алганда, яңа кабул итү үзәге буш тормаячак. Большой состоит из малого. Диңгез тамчыдан җыела. Эш һәм тормыш өчен уңай шартлар булдыру буларның нигезе көчле икътисадта ди үз чыгышында Рамил Муллин. Татарстанда табылган 34 миллион тонна нефтьнең 20 миллионы Түбән Камада эшкәртелә. 772 миллиард сумлык продукция җитештерелгән. Бензин да, шиналар да алардан. Татнефть үсештә Таныкыда инвестиция проектлары тормышка ашырыла. ТФНКда авыр калдыкларны тирәнтен эшкәртү комплексы эшли башлады. Сәнәгать, кече һәм урта бизнес белән беррәттән авыл хуҗалыгына да игътибарны арттырасы бар ди Рамил Муллин. Шәһәрне карау күп көчне алса да, авыл торышы бит ул шишмә башы. Һәм инде 240 мең кеше яши торган шәһәрне туйдыру бер максат кына түгел, ә инде табыш юлда булыргадыр, тиештер. Бу үсеш чорагында авылны яшәтергә бер мөмкинлек бирәчәк. Түбән Кама нефтехимның Сибур составына керүе шәһәр һәм сәнәгать үсеше өчен әһәмиятле вакыйга булды ди Рамил Муллин. Узган ел Түбән Кама нефтехим җәмгыяте 3 миллион тоннага якын продукция җитештерә. Төрле дәрәҗәдәге бюджетларга 21 миллиард сум салым түли. Монда стратегик проектлар тормышка ашырыла. Экология мәсьәләсе дә игътибар үзәгендә кала. Оешмада 2025 елга кадәр исәпләнгән экология программасы гамәлдә. Әле ай башында гына алар бу эшне дәвам итү максатыннан Росприроднадзор белән килешү имзалады. Мы стабильно снижаем выброс в атмосферу. Без һавага чыгарылган зыянлы мәддәләр күләмен киметәбез әйтик. 2001 елдан продукция күләмен 2 тапкырга арттырдык. Һаваны пычрату яртылаш кимеде. Һава күрсәткечләрен тикшерү онлайн режимда алып барыла. Аны күзәтүчеләр дә шәһәр халкы да карый ала. Шушы оешмаларда медицина өчен кислород, бидлекләр, саклагыч киемнәр җитештерәләр, әмма шәһәрнең үзендә табиблар җитми. Ихтыяҗ тагын да артачак. Төзелеп килүче ашыгыч медицина үзәгенә дә белгечләр кирәк була. Одно из самых сложных у нас Безнең сыргауханәләрдә хәл катлаулы кала, табиблар белән тәэмин ителеш 45% кына. Бүгенгә максатчан укыту буенча 67 студент белем ала, 12 ординатурада. Аларның үзебезнең шәһәргә кайтулары кирәк. Әмма яшьләрне шәһәрдә калдыру җиңел түгел икән. Бу хакталар үзләре сөйли. Инфраструктура җитмидиләр. Заманча матди базалы яңа мәйданнар сорыйлар. Рустем Абый, мой голос дрожит. Я вышла сюда, чтобы многотысячную молодежь Нижнекамска услышали. Әлбәттә, арт-резиденция ачу өчен бик күп акча һәм көч кирәк. Ләкин Түбән Кама яшьләре моңа лаек. Алия шундый матур итеп сөйләде, хәзер Алиядан соң. Нәрсәләр сөйләргә инде сезгә. Да, на самом деле, тема, она непростая. У нас идет большой отток. Такая же проблема в Альметьевске, набережных Челнах, хотя и приток идет, но уже как бы наши уезжают. И если мы не будем принимать какие-то решения серьезные, не просто там какое-то общественное пространство или общественная зона, работа требует комплексного подхода. Яшәү сыйфатын арттыру, лаеклы хезмәт хакы кирәк ди Рөстәм Миңнеханов. Татарстанда уртача хезмәт хакы 43 мең сум булса, Түбән Камада 56 мең сум. Республика буенча 3нче урында, әмма минималь хезмәт хакы гына түләүче оешмалар күп. Президент бу уңайдан бурыч куйды. 60 предприятий района выплачивают заработные платы ниже МРОТ. Это 12 тысяч нижнекамцев имеет месячный доход ниже прожиточного минимума. Здесь
конечно, внимательно надо посмотреть. Рустам Минниханов стөнлүкле үсеш территорияларына резидентлар жәлеп итү, авыл хуҗалыгы продукциясын җитештерү буенча эшне көчәйтергә кушты. Эшкәртелми торган мәйданнар санында киметү бурычы тора. Президент экология мәсьәләсе аерым игътибар үзәгендә булырга тиешлеген аерым искәртте. Весь город у нас Рустам Миннихановны 1000 ярым урынга исәпләнгән мәдәни үзәк проекты белән дә таныштырдылар. Районның социаль-икътисади үсеше буенча киңәшмәдә президент 5 еллык программа булдырырга тәкъдим итте. Анда бизнес вәкилләре дә җәлеп ителергә тиеш. Түбән Камадан Гөлназ Сайфетдинова, Александр Лихачев, Яңа Гасыр каналы. Республикада соңгы тәүлектә 3970 кешегә ковид диагнозы куелган. Бу моңарчы күрелмәгән саннар. Шуларның яртысы Казанда, авыручыларның 300дән артыгы балалар. Ковидтан тагын 2 ир һәм 2 хатын-кыз үлә. Күрше төбәкләрдә дә хәл катлаулы. Башкортстанда чирне шулай ук 4000гә якын кеше юктырган. Удмуртиядә 2800 тирәсе, Киров өлкәсендә 2100дән артык. Чувашиядә 1073 кеше авырый башлый. Ил буенча ковид юктыручылар 180 меңнән артык, Татарстанда узган тәүлектә 2000ннән артык кеше коронавируска каршы прививка ясаткан. Үз фельдшерларын яклап, алар кая кирәк шунда барырга әзерләр. Бөектау районының Өбрә авылында яшәүчеләр медицина ярдәменә мохтаҗ булып калырбыз дип борчыла. Чөнки Өбрәдә фельдшер ставкасы 0,25-ка кадәр киметлү сәбәпле табиб эштән китә дигән хәбәр тарала. Бүген авыл халкына нинди тәкъдимнәр яңгырады? Руслан Хөснетдинов репортажы. Бүген ялгышкына без монда инде. Бөектау районының Өбрә авылында 154 кеше яши. Медицина ярдәме тиешле шартларда күрсәтелми ди халык. Фельдшер-акушерлык пункты 14 ел эшләми. Хәзер исә авылда бердән-бер фельдшерның эш ставкасын 0,5-тән 0,125-кә калдырырга җыеналар дигән сүз тарала. Ярты ставка өчен аңа аена 10 мең түләнә, янәсе 2 тапкыр аз калачак. Заявлением язылган, кул куелмаган. Фельдшерсыз калу бүген авылда иң күп сөйләшенгән яңалык. Иртә белән тырышка телефонда шундый хәбәр. Эльмираны кыскарталар, на 0,25%-ка калдыралар дип ставкага дип. Менә шуннан тотындык инде Сабантойка герләшергә. Бер-беребез белән язышабыз, аралашабыз. Давление бик югарыга күтәрелде. Малайма гына шалтыратты, ул инде килеп шалтыраты скорыйны бик узак көттек. Ну, килеп ярдәм иттеләр, конечно. Рәхмәт аларга. Күпме вакыт үтте? 2 сәгатькә якын. Өбрә авылындагы әлеге фельдшер пункты моннан 14 ел элек халыкны соңгы тапкыр кабул иткән. Ул бик тә искергән, шуңа да авария хәлендә инде фельдшер халыкны үзенең шәхси йортында кабул итәргә мәҗбүр. Күп вакытта авыру кич белән барлыкка килә. Кич белән бер нәрсә була. Кешегә авырган кич керергә тоже күңелле түгел. Менә фак булса бик күңелле булыр. Элек бары рәхәт иеле бу вакыт системаны алып булар, укол кадаты булар. Бүген Өбрәлеләр янына Бөектау районы хастаханасы вәкилләре килде һәм яхшы яңалык җиткерделәр. Бернинди закон юк, бернинди приказ юк, күчмәгән. Ничек бар 0,5 совмещение усат амбулаториясында эшли безнең фельдшерыбыз бер ставкага, монда 0,5-кә. Киләсе елга Өбрәдә яңа ФАПта төзәргә шандырдылар. Безнең бар программа халыкка көн күрешне яхшырту, киләчәктә модульный фельдшер-акушерский пункт төзеләчәк. Шулай ук Алат һәм Чуашлы авылларында да яңа медпункт барлыкка киләчәк. Чернышовка белән Каймар авылларында узган ел ачканнар. Бөектау районыннан Руслан Хөснетдинов, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Быел Казанның Вахитов һәм Идел буй районнарындагы 33 урамда юлга ремонт ясалачак. Бүген эшлекле дүшәмбе киңәшмәсендә әлеге район хакимияте башлыгы 2022 елга куелган бурычлар белән таныштырды. Халык мөрәҗәгате буенча Салмаши бистәсендәге Үзәк һәм Әмирхан 22 урамнары да планга кертелгән. Бистәләрдәге 12 урамда юл циклендереләчәк. Зур Казан боҗрасы төзелеше 4нче этапка җиткән. Әлеге эш Михавчиклар урамында бара. Моннан тыш быел Вахитов һәм Идел буй районында 44 балалар бакчасы һәм 34 мәктәпкә ремонт ясалачак. Безнең ишек алды программасы буенча 68 объект планга кертелгән. Мөмкинлеге чикле кешеләр өчен уңайлыклар булдыру өстенлекле юнәлешләрнең берсе диде шәһәр мэры. Объемы большие, большой по палитре. Разный объем работы. Районнар зур һәм алардагы эш тә күләмле. Монда башка программаларда үтәүдән тыш зур Казан боҗрасы да төзелә. Барлык җаваплык район хакимиятенә төшә. Халык фикерен дә исәпкә алырга кирәк. Быел бу районнарда инклюзив үзәкләр төзүне дә дәвам итәчәкбез. Алар шәһәрнең һәрбер районында булдырылачак.
Шәхси ярдәмчел хуҗалыгында мал-туар асраган кеше хәзер аны рәсмиләштереп, салым түләргә тиеш булырга мөмкин. Гади итеп әйткәндә, ЛПХны ИП итү турында сүз бара. Россия Дәүләт Думасына шуны күздә тоткан канун проекты кертелгән. Хәзер авыл халкы күпме тели, шуның кадәр мал асрый ала. Теркәү ирекле. Баш саны артып китсә, хуҗасы шәхси эшмәкәр булып теркәлергә тиеш. Теркәлү өчен кирәкле терлек санын һәр төбәк үзе билгеләячәк. Шундый канунны Әстерхан депутатлары тәкъдим иткән. Бу үзгәрешләргә карата авыл хуҗалыгы белгечләре һәм авыл халкының фикерен Фәйрүзә Мәҗитова белеште. Ана бу безнең шәхси хуҗалык, безнең шәхси хуҗалыкта 4 сыер хайваны бар, тагын 2 бозау бар. Кәлимуллиннарның бүтән байлыгы бу. 4 сыердан сауган сөтне дәүләткә тапшыралар. Күрше тирәгә каймак, эремчек ясап саталар. Тормыш итү өчен җитә диләр. 4 ел элек үзләре эшсез калгач, асрап карарга булганнар. Киләчәктә хуҗалыкны рәсмиләштереп, салым түләргә кушсалар, бөтенләй бетерергә туры килмәгәй диләр. Әгәр дә оформить итеп, туда-сюда ЛПХлар төзәтергә кушсалар, авыл халкы бөтенләй бетерә инде хайван. Аның белән возиться итәргә эше бик күп. Тагын бухгалтерский эшләре була, торган була. Отчет бирергә. Терлек асрауның кеременә караганда чыгымы күбрәк диләр. Җитмәсә ашату кыйммәткә төшә. Азык бәясе 3 тапкыр арткан. 1 елга 180 меңлек терлек ризыгы сатып алганнар. Жыл артып бара инде, ул быел бик катартты инде. Былтыр бик катартты инде. Биектау районының Ямаширмә авылын алыйк. Монда 1200-гә якын кеше яши. 360 хуҗалык бар. Ә терлек асраучылар ел саен кими. Бүген монда 59 сыер, шул исәптән 300-гә якын эре мөгезле терлек калган. Шуңа да карамастан шәхси хуҗалыкларны теркәү мәҗбүригә әйләнергә мөмкин. 2003 елда кабул ителгән федераль канунга үзгәрешләр кертергә җыеналар. Хәзер төзәтмәләр Россия Дәүләт Думасына кертелгән. Кабул ителгән очракта бу терлек саны кимүгә һәм авылларның тизрәк бетүенә китерәчәк дип белгечләр. Һәрбер йорт үзенең ЛПХсын регистрировать итәргә тиеш. Ул налоговыйда регистрация үтәргә тиеш. Ул налоглар түләнергә тиеш. Үзенең бухгалтерия алып барырга тиеш һәм отчетлар биреп барырга тиеш. Һәр вакыт. Продукцияң булса, сөт, ит, май, сыналарның регистрацияларга, сертификация үтәргә тиеш. Несчастная старушка, да, какая-то там, старики. Әйтик, пенсиядәге әби белән бабай авылда 10 тавык белән 1 кәҗә асрый ди. Бу ЛПХ дигән сүз хуҗалыкларын рәсмиләштергә тиеш булалар. Алар теркәләргә бармаячакта, чөнки үзләре өчен генә асрыйлар. Рәсмиләштермәсәләр, штраф салалар, чөнки канун бозучы булып саналалар. Минсельхоз свою позицию тоже. Бу канунга килгәндә министрлыкның фикере мондый: шәхси хуҗалыклар авыл хуҗалыгы икътисадының мөһим өлеше. Бездә ЛПХларга дәүләт ярдәме каралган. Бу канунны кабул итәргәме юкмы, һәр төбәкнең үз ихтыярына калдыру кирәк. Татарстанда 468 мең шәхси хуҗалык бар. Шуның 318 меңгә якын товар җитештерә. Алардан җыеп алынган сөт, ит, яшелчә, җиләк-җимеш күләме республикадагы гомуми продукциянең 43% тәшкил итә. Бу елгы кебек корылыкта нәкъ менә авыл халкы җитештергән бәрәңге, кишер шәһәр халкына ярдәм булды ди белгечләр. Канун проектына карата тискәре фикерләрен алар бу атнада Мәскәүдә фермерлар берләшмәсе съездында җиткергә җыена. Фәйрүзә Мәҗитова, Гадрим Дубаев, Яңа Гасыр каналы. Монополиягә каршы федераль хезмәтнең Татарстандагы идарәсе кредитны рекламалаучы банклар белән кызыксына башлаган. Отышлы шартлар вәгъдә итеп, нинди кыйммәтле өстәмә хезмәтләр йөклиләр. Бу хакта Реальное время интернет газетасыннан укыгыз. Камиля Вәлиева Олимпиадада чыгыш ясауын дәвам итәчәк. Бу хакта спорт арбитраж суды үз җавабын җиткерде. Алар Халыкара Олимпия комитеты, Бөтен дөнья допингка каршы агентлык һәм Халыкара тимер аякта шуучылар берлеге апелляцияләрен кире каккан. Әлеге эш буенча утырыш 7 сәгать буена дәвам итә. Карарга килгәндә Камиля Вәлиевага әле 16 яшь тулмаганлыгы исәпкә алынган. Шул ук вакытта аны моңарчы алган медале белән дә бүләкләмиләр. Камиля бүген инде күнекмәләр уздырды. Иртәгә ул 26 номер белән бузга чыгарга тиеш. It means that no provisional suspension. Пекиндагы Олимпия уеннары вакытында Вәлиеваның тестлары уңай нәтиҗә бирмәде. Шуңа да карамастан 2021 елның декабрендә алынган уңай тест сәбәпле ул дисциплинар эш объекты булып тора. Суд әлеге шартларда спортчы кызга Олимпия уеннарында катнашырга комачаулау аңа зур зыян салачак дигән карарга килде. Спортчы гаепле саналмаган кайбер юридик мәсьәләләр бар. Медальләр саны арта, безнең спортчылар яңа үрләр яулый. Россия чаңгычылары эстафетада алтын медальләргә лаек булдылар. Хатын-кызлар командасы 16, ә ир-егетләр 42 елдан соң беренчелекне алды. Биатлончы милләттәшебез Эдуард Латыпов Пекинда инде 2нче тапкыр медаль иясе. Олимпиаданың соңгы атнасы башланды.
Финиш сызығын алар Россия Олимпия комитеті әлемін көтеріп келділер. Шоңғы эстафетасында ергетлеріміз командасына теңнер табылмады. Күндешлерін 1 минутқа артта қалдырдылар. Бір күнелік хатын қызлар командасы да эстафетада жеңген еді. Алексей Червоткин, Александр Большунов, Денис Спецов һәм Сергей Устюгов 42 елдан соң алтын медаль яулый алды. Александр Большунов үшін бұл 3-ші жеңу. Шоңғыларда командада ғұммен барыбызда 110%-қа шәдік. Алтын Россияға кете. Бар дүния татарлары биатлоншы Эдуард Латыпов үшін жан атқандыр. Қатнаш шығышларда бронза алғаннан соң ол шәхси ярышта да шундый ук медальге лайық болды. Эдуардның әтиәнелері Самар өлкәсендә улар үшін жан ата. Во время соревнований мы болеем. Ярышларда улыбыз үшін бик борчылабыз, йылы карыйбыз. Әлбәттә, бу горурлык хисе яшьләре аңа бары уңышлар гына телибез. Татарстан спортчылары үшін bu атна бик тыгыз булачак. Көмеш медаль иясе Данил Садриев бүген команда составында трамплиннан сикерде. Сноубордчы Владислав Хадарин бик әйер, ягъни ерак очыш категориясендә квалификация үтте. Бүген фигуралы шыгучылар Виктория Синицына һәм Никита Кацалапов та көмеш медальгә лайык булды. Хәзер илебез командасында 18 медаль. 18 февральдә бузда парлы чыгышлар көтелә. Анда Евгения Тарасова да катнашачак. Россия хоккейчылары өчен плей-офф 16 февральдә башлана. Гөлназ Гыниятова, Яңа Гасыр каналы. Томашачы томашасы Камал театрында шулай дип исемләнгән премьера тәкъдим иттеләр. Башта аны журналистлар карады, кичен халыкка күрсәттеләр. Башка спектакльләрдән аермалы буларак, биредә артистларны томашачылар арасыннан сайлап алганнар. Темасы театрның яңа бинага күченү турында. Режиссерлар Россиядә әле яңа булган шәһәр театры техникасын кулланып эш итә. Мондый жанр Татар дәүләт театрында беренче тапкыр куелды. Лилия Хасанова гомере буе мәктәптә математика укыткан, кичкенәдән артист булырга тели, әмма хыялы лаеклы ялга чыккач кына чынга аша. Ул Камал театры сайтында яңа спектакльдә катнашырга кешеләр җыябыз дигән игъланны күргәч, үзен сынап карарга була. Кастинг аша үтә һәм аңа милли рух ролен бирәләр. Бу рольне шундый эчкерсез итеп, күңелемне биреп, уйнайчагымны каяндыр мәҗлай белеп алдылар да, мин ул көнне беләсезме, ышына өйгә кайттым да, өйдәгеләргә әйтәм, беләсезме, миңа нинди роль бирделәр, милли рух ролен. Спектакльдә тамашачылар уйный, аларны кастинг аша сайлап алалар. Теләк белдерүчеләрдән 120 гариза килгән, финалга 12 кеше үтә, араларында бер егет тә бар. Режиссерлары Ксения Шачнева һәм Гөлнара Фазли Әхмәтова. Пьеса дигән нәрсә юк монда. Катнашучылар җыелып, без бик озак әңгәмәләр алып бардык, төрле темаларга сөйләштек. Һәм шул әңгәмәләр нигезендә спектакль барлыкка килде. Театрның яңа урынга күченүе турындагы яңалык халыкны аптырашка салды. Камал театрындагылар яңа бинага күчү турында тамашачыларның ни уйлаганын белергә тели. Шуңа ул спектакльнең төп темасы. Биредә катнашучылар үз фикерен белдерә, театрга булган мәхәббәтен сөйли. Миләүшә Имамназарова үзен тугры тамашачы дип атый. Спектакльдә ул экскурсия үткәрүче ролендә. Туризм өлкәсендә эшләгәч, беләм шушы бина казанлылар өчен, читтән килгән кунаклар өчен бик яткәр шикелле инде. Шуңа күрә шушы проблеманы күтәрәм, нәрсә булыр икән аның белән дип. Спектакльдә монологлар да, җыр-биюләр дә кулланылган. Премьера театрның репертуарына кертелгән, чираттагысы 20 февраль көнне булачак. Шулпан Касымова, Рамзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Әлегә менә шундый яңалыклар, сау сәламәт булыйк. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышы. Иңлек сезнең игътибарыгызга кыска гына мәгълүмат. Санчи иммунитетны ныгыта һәм көч кертә. Кан әйләнешен яхшыртканга күрә, санчи организмның эшчәнлегенә уңай йогынты ясый. Энергия бирә, йокы сыйфатын яхшырта, баш авыртуларын, хроник аруны бетерә, кәефне күтәрә. Санчиның файдасы гасырлар белән саналган. Юкка гына аны Кытай медицинасының хәзинәсе димиләр. 2022 елның 20 һәм 21 февраль көннәрендә Фармленд аптекларында санчига 20% ташлама. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк чыгыш бөгелмә, баулы азнакайда бераз кар явачак, кичкә туктый. Республикабызга акрын гына күчеп йөри торган төньяк антициклонның атмосфера фронты тәэсир итә. Шулай да атмосфера басымы күтәрелү сәбәпле явым-төшемнәр кими. Төнге температура берничә градуска төшә, төньяк чыгыш Түбән Кама, Юарчалы, Алабугада көндез
5 градус суық. Татарстанның төньягы Әгерже, Мензеле, Мензелесте шулай ук болытлы көн саклана, температура 6 градус. Тотырыксыз температура тәэсирендә иртәнге сәгатьләрдә юлларда бозлавык дип кисәтә синоптиклар. Төньяк көнбатыш Арча, Кукмара, Балташта иртәнгенә бераз кар ява да, көндез инде явым-төшемнәр көтелми. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәлдә көн болытлы булачак, җил көнбатыштан уртача тизлектә исә. Татарстанның үзәк районнары Чиста, Әлмәт, Мамадышта явым-төшем ихтималы аз 5 градус суык. Халык сынамышлары буенча февраль айында кар күп яуса, март җылы һәм яңгырлы булыр диләр. Сезнең игътибарыгызга тагын бер файдалы мәгълүмат. Республикабызда яшәүчеләрнең артык акча чыгармай гына сәламәтлеген кайгырту мөмкинлеге бар. 1 февральдән 28-нә кадәр Икона, Бережная аптека һәм аптека склады даруханәләрендә бәяләр төшү акциясе бара. Файдалы булсын. За окном снегопад, а у нас метель скидок. В аптеках от склада, бережных аптеках и аптеках Икона скидки до 70%. Пенталгин 24 таблетки 169 рублей. Лизобакт 30 таблеток 259 рублей. Аптека от склада, бережная аптека и аптека Икона. Адреса аптек на сайте bdefisapteka.ru. Боль в спине? Пора начинать лечение в Доктор Ост. Вместо скальпеля и лекарств новейшие технологии. Мы создаем условия, чтобы ушли боль и скованность движений. Даже грыжа исчезает без следа. Доктор Ост. Лучшая клиника по лечению позвоночника. Доктор Ост физиологияльдер медицина үзәге авыртусыз һәм операциясыз умыртка баганасы һәм бунар проблемасын хәл итүдә ярдәм күрсәтә. Инде 12 ел буе клиника табиблары ярдәмендә Россиянең 10 шәһәрендә 70 меңгә якын очрак операциядан башка ярдәм ителгән. Казанда бераз кар явачак, температура -3 градус, көньяк көнбатыштан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы терекемеш баганасының 756 мм тәшкил итә, һаваның чагыштырмача дымлылыгы 85%. Җирнең магнит кара тыныч. Бүгенгә менә шулар, исәнлек булыгыз.